И Рамадан нурлы ай, йәнгә газиз ошолай, мәрхәмәтле олы ай, мең савапка тулы ай. Күктән ямгыр яуган шикелле бәрәкәт, бәхет, сәгадәт индерелгән. Дин кардәшләребез өчен аеруча кадерле ошо айды һәр мусульман тагы ла матуррак, лаеклырак, файдалырак итеп узгару теләге белән яшәй. Урадала сакта кеше кайһы бер тән хаҗәтләрен сикләү сәбәпле рух ягын камилләштерүгә, үзен бар кылучыга якынаюга күбрәк мөмкинлек таба. Һәм буның өчен Аллаһтан бөек фатиха бар. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين. Elhamdülillah, gündüzün urada tutabız. Tündәребезне тәравих намазы, дуга зикрләр белән нурландырабыз. Кичләрен авыл асу мәҗлесләрендә дин кардәшләр белән очрашып, дуслык, кардәшлек иптәрне гытабыз. Урада ул тынычлыкка, татулыкка, үзара игелекле булырга әйдәп кенә торучы олы гыйбадәт. Күбрәк Аллаһ Тәгаләгә зикрләр әйтеп, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга тырышабыз. Күңелдәребезне тазартабыз. Бу Рамазан айлары инде альхамдулилlah күркәм үтә. Бүтән кеше бик шат, шундый күңелләре инде иманнары күтәреп китә. Тарихлар үткәрәбез, авызлар ачтырабыз, ифтарлар үткәрәбез. Изге гамәлләребезне Аллаһ Тәгалә киң рәхмәте белән кабул итеп, савапларына ирешергә Аллаһ Тәгалә насип итһен. Ил йортларыбыз тыныч, дөньялар имен булһын. Мөселмандар Рамазан айын хагынып көтеп ала, уны озатканда бер аз моңһуланып кала. Изге айыбыз ахырына якынлашты. 2 апрель адаккы тәравих намазы укыла. 9 апрель Рамазан айының һуңгы урадаһын тотабыз. 10 апрель иншааллах урада гаете. شهر جود وغفران رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. Ramazan ayı elhamdülillah көңелле, һәйбәт үтә. Рамазан ayında мәсҗидебездә төрле саралар үткәрәбез. Хатын кызлар өчен саралар, кызлар өчен саралар һәм тырышабыз инде уй бар инвалидтар өчен бер ифтар үткәрергә. Шуннан һоң төрле администрация эшләгән кешеләр өчен, спортсменнар өчен, бизнесменнар өчен, ир-егетләр өчен шундай төрле саралар үткәрергә тырышабыз һәр көн иншаллах, һәр көннән. Рамазан бик тиз үтә. Шуңа күрә тырышабыз Рамазан аенда күбрәк кешеләрне сакырырга, яхшы эшләр эшләргә, ярларга ярдәм итәргә, кешеләрне ашатырга. Һәр бер Рамазанның һоңында бит инде беләбез, фитр садака таратыла, кешеләр килтерәләр безгә фитр садаканы. Шул фитр садаканы без тырышабыз, үзебезнең список бар, список төрле гаиләләр. Шул гаиләләргә таратып, шул гаиләләргә ярдәм итәргә тырышабыз иншаллах. Ураданың төп максаты кешеләрнең күңелендә изгелек, тәнендә сәламәтлек, янында рухи камиллык тәрбияләү дип аңлата динебез. Эй Раббыбыз, туры юлга бастырганнар һуң безне адаштырма. Үз тарафыңдан рәхмәтеңне бир. Шик юк, һин иң юмарт ярлыкаучы. Әл-Гымран сүрәһе 7-нче аят.